Район кырларында комбайннар гөрелтесе тынмый, һава торышы уңай торганда игенчеләр күбрәк эшләп калырга тырыша. Авыл хуҗалыгы идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, район игенчеләре тарафыннан 52 мең гектардан артык мәйданда бөртеклеләр тезмәләргә салынган. Гектарыннан 24,6 центнер уңдырышлылык белән тулай җыем әлегә 113,754 тонна тәшкил итә. Кызу урак өсте белән бергә башка агротехник чараларны үткәрү дә активлаша. Туфракны эшкәртү, туңга сөрү эшләре башкарыла, 9800 гектарда уҗым культуралары, кышкы бодай белән арыш чәчелгән. Булачак уңышны хәстәрләп, бүгенге көнгә барлыгы 15400 тонна орлык тупланган. Мир җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятьтә бодай басуында шәмле хезмәт кайный. Куәтле комбайннардан механизаторлар Илгизар Сафиуллин, Филус Закиров, Фирдат Сидиков, Тахир Сафиуллин, Илнур Мустафин һәм Фикус Захиров бөртеклеләрне югалтуларсыз җыеп алуга бар көчен сала. Бу комбайнда 4-нче сезон. Алай 7 ел катлы комбайнда. Шишаймы? Ошамаса кеше эштә эшләмәй инде ул. Вакытлы белән авыр да була. Алай комбайн эше яшьтән үк шайдыр я. Шушы эштә иң яратканы синең өчен нәрсә? Иң яратканы тулган бункерны бушату инде. Бункер саны көннән арткан саен бит инде зарплата да арта. А быелны менә бункер тиз туламы? Әллә озаграк туламы? Төрле басма төрлечә, чөнки яз үзегез күрдегез бик яхшы килмәде. Внимание! Температура максимальная ниже нормы. Бодайда йөрибез менә. Кем басуда 30-на бирде. Мәйнә гектарыннан алган шикәят төште. ЗИЛ КАМАЗ машиналарын хезмәтләндерүче водительләр Әлтәф Шаимов, Тәвис Сәлимов, Ирек Ямалов, Илгиз Галиуллин, Илгизар Ямилов, Назиф Башаров алтын бөртекләрне ындыр табакларына ташый. Бүгенге көндә хуҗалык буенча 64% мәйданда бөртеклеләр уңышы суктырылып, тулай җыем әлегә 57 мең тоннадан артык тәшкил итә. Тырыш игенчеләребезгә эшләренең уң булуын, комбайн бункерларының ешрак тулып торуын теләп калыйк. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.